Bugün irte bilen uyanıp, көңіл синең бәйрәмеңә шатланып та, янәшәбездә бу көнне була алмавың сәбәпле моңсуланып та куйды. Әмма соры көзнең иртәсен матурлап, бүген синең 2-5-ле юбилейыңны котларга дип ерак Мәскәүгә сәлам юллыйбыз, дип язалар Байбеков Рөстәм Икрам улы хөрмәтенә якыннары. Беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Гөлсем апа күңел түреннән ургылып чыккан теләкләрен юллый. 55 ел элек искитмәле табигать кочагында урнашкан Бахтиевка авылында гаиләдә бердән-бер яратып һәм көтеп алынган бала булып, минем якын кешем якты дөньяга аваз салган. Гади авыл егете мәктәпне тәмамлап һөнәри белем ала. Аннары илебез алдында булган хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайта. Безнең гомер юлларыбыз 30 ел элек тоташты. Шул дәвердән алып күпме сулар акты. Икәү бергә алдыбызда очраган бар киртәләрне дә үтеп, үзебезнең олы бәхетебез булган 2 балабызны тәрбияләп үстердек. Бүгенге көндә олы сөенечләребез, шатлыкларыбыз булган 4 оныгыбызга сокланып та туя алмыйбыз. Рөстәмемнең кайсы ягын гына алма, бар җиредә сокланырлык һәм үрнәккә куярлык. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дигән әйтимне дәлилләп, ул нигә генә тотынмасын, барысы да хәленнән килә. Шуңа да эшендә ул хөрмәт ителгән белгеч, кадерле булган хезмәттәш. Инде өйдә ул ышанычлы кыям. Аның үз гомеремдә очратып, үземә яр итүем өчен ихластан шатланам. Аның янәшәсендә үземне бәхетле, бар заттан да якланган һәм сакланган итеп сизәм. Аның белән олы мәхәббәт һәм хөрмәт татуыма шиксез шат мин. Балаларыбызга гел дә мәрхәмәтле, ягымлы әти булды. Ә хәзер оныкларыбызга бик кадерле бабакай ул. Өйдән еракка китеп эшләргә туры килсә дә, аның җылысы, игътибары барыбызга да җитә. Күзләрем генә тимәсен. Мин ирем белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Бик яратам һәм сагынам дип тә әйтәсем килә. Синнән башка бер кемне дә ярата алмам инде. Кереп урнаштың йөрәккә җибәрә алмам инде. Йөрәгемнең түрләрендә урынны алдың яулап. Һич бүтәнгә каратмыйсың, янымда минем һәрчак. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кердең син язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Хөрмәтле Рөстәм Икрамович, юбилейегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Сұрасалар миннән юлларыңа алыр, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдамы сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Һәр сәгатем синең өчен янам көям гел. Уйламыйча торган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгать.
Ачык жайып чыктың каршыма. Яшын бүгін сүйу назларында, рәхмәтлімін сиңа барсына. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгән. Бүген Рөстәм абый сезнең белән бер рәттән бала оныкларыгыз, кызыгыз Алсу, киявегез Эльвир, улыгыз Альберт, киленегез Расимя, оныкларыгыз Тимур, Элина, Даниэль һәм Ралиночка да ихлас килеш сөенешәләр. Яраткан әткәебез, сөекле бабакаебыз. Бүгенге матур юбилей алдыннан без күп төрле матур сүзләр эзләдек, тик берне аңладык. Син иң матур сүзләрнең дә тагын да матуррагына лайык. Шуның өчен рәхмәтебезне сүз белән түгел, ә инде гомер барышында эшләр аркылы белдерербез. Син безгә чын әти була алдың. Аллага без рәхмәтле булып, бу тормышта синең әйткән сүзеңнән чыкмыйча гомер итәбез. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Кадерле әтием, мин бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстем, дип дәвам итә хатны Альберт. Әйе, әтиебез безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше, эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтте. Эшләгәнең миңа булса да өйрәнгәнең сиңа булыр дия иде. Ул дөрес сүзләр булган. Мин аңлыйм. Малай кешеләр алар артык мәхәббәт хакында гомер барышында әти-әнигә карата кычкырмыйлар. Ләкин әти, син безнең хөрмәтне сизеп яшисең. Барысы өчен рәхмәт укыйм. Алда да синең ышанычларыңны аклап, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырмын. Әтиебез өлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча нибарышны шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Озак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдә нык һәм олы бит ул. Газизәткәй синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык. Ә калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдәй алда яшнәгез. Хөрмәтле Рөстәм Икрамович, алдагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Синнән күчкән яшәү кеше
Синең